Менә җыр сәнгате буенча ул итальян булсын, рус җыр сәнгате булсын, алар инде беренчедән алар тавышларны сойлап кына алып өйрәтәләр. Әзерләрне, тавышлары әзерләрне өйрәтәләр. Теге шәп тавышлар сойлап алып. Инде икенче яктан караганда, алар уйлар, авыз зорашкан сайын ул тавыш чыгарга тиеш дип. Мәсәлән, каршы. Мәсәлән, дип әйтә. Абай. Икенче караган вакытта, икенчесе теге беренчесе рассеивается, икенчесе теге лазер кебек алга бара кебек миңа. Менә сез бит тыңлаучы бит инде. Ничек ишетәсез? Менә бу тан. Теге теге деген кан. Теге әйтәләр, нәрсә? Мин теге яраткан кешеңә яратам дип кычкырып түгел бит инде. Күңеле дә яхшы булган, күңеле хисле булган, любой кеше килсә, менә шушы дөньяга үрнәк булырдай, бөтен кешенең күңеленә рәхәт бирдәй, Орфей авазы чыгардай итеп безгә бергә эшләргә тиешбез без. Кемнәрнең теләге бар, мин исән вакытта шуларны күреп, үземнең дәвамчыларымны эзлисем, табасым килә. Шушыңа ирешсәм иде гомеремдә, чөнки 18 яшь түгел. 18-нең әйләндереп куйсам 81 була инде ул, конечно. 81 түгел, 80 җитеп килә икән ул көннән.